Камыр батыр. Татар халык әкияте. Бырын заманда, кәҗә команда, әби бабай тумас бырын әти белән икәү генә торган чагында, бар иде ди бер карт белән карчык. Аларның балалары юк иде, шуңар кайгылары бик зур иде ди. Бер заман булар исәпләделәр, уйладылар да, камырдан бер баласын ясап куйдылар ди. Әби чыгып китте, бабай чыгып китте ди утын ярырга. Керсәләр, исләре китте, акыллары таралды. Камырсыны малай булып, кәҗә бәтиләре белән чабышып уйнап йөри ди. Камыр малай төн үсә, көн үсә, ай үсәсен көн үсә, ел үсәсен ай үсә ди. Бабай ясап бирде ди моңа шартаяк. Малай бер таянган иде ди, шартаяк шарт итеп сынды ди. Төшеп китте ди бабай тимерчегә, ясатты ди моңа тимер шартаяк. Малай бер көнне урамга чыга, бер малайның аягын сындырып керә. Икенче көнне урамга чыга, икенче малайның муенын сындырып керә ди. Шуннан соң авыл халкы җыелып бабайга әйтәләр: "Малайың малай төсле түгел, балаларны имгәтеп бетерә, теләсәң кая куй" диләр. Чыгып китә ди малай дөнья гизәргә. Ай китә, ел китә, бер саплам җир китә. Барып керә ди бу малай кара урманга. Очрый моңа аягын тышаулаган бер кеше. Камыр батыр сорый моннан: "Нишләп тышауладың бу аягыңны?" ди. Теге кеше әйтә: "Миңа болай да таманга туры килә әле. Аягымны ычкындырсам, мин күккә очам, минем арттан кош-корт та очып китә алмый" ди. Камыр батыр моны үзе белән ияртеп китә. Баралар, бара торгач, очрый буларга борын тишеген бармагы белән кысып утырган бер кеше. Камыр батыр сорый моннан: "Нишләп болай борын тишегеңне кысып утырасың?" ди. Теге кеше әйтә: "Миңа болай да таманга туры килә әле" ди. "Югыйсә дөньяда зилзилә куба, бер борын тишегем белән өрдереп җибәрәм дә, 5 ташлы тегермән әйләндерәм мин" ди. Камыр батыр моны да үзе белән ияртеп китә. Баралар булар, баралар ди. Очрый ди буларга эшләпәсен кырын салган ак сакаллы бер бабай. Камыр батыр сорый моннан: "Нишләп болай эшләпәңне кырын салдың син?" ди. Теге бабай әйтә: "Миңа болай да таманга туры килә әле" ди. "Мин эшләпәмне туры кисәм, күз ачмаслык буран чыга. Басып кисәм, җир йөзенә 250 боз ката" ди. Камыр батыр монысын да үзе белән ияртеп китә. Баралар булар. Очрый ди буларга ук төзәп торучы тагын бер кеше. Камыр батыр сорый моннан: "Нәрсә атасың син?" ди. Ул төзәп торучы әйтә: "Әнә күрәсеңме теге тауны? Шул тауның кабыргасында моннан 60 чакрым җирдә бер чебен утыра. Шул чебеннең сул күзен атып чыгарам" ди. Камыр батыр моны да үзе белән ияртеп китә. Тагын китәләр. Бер авык баргач, очрый буларга туфрак белән уйнап утырган сакаллы бер кеше. Камыр батыр моннан сорый: "Нишләп болай утырасың?" ди. Сакаллы кеше әйтә: "Бу яктан сугам, бу якка тау иям. Бу яктан сугам, бу ягыма тау иям" ди. Камыр батыр монысын да үзе белән ияртеп китә. Барып җитәләр булар бер байга. Сорыйлар байның кызын. Бай бик кире була, төрле хәйләләр кыра. "Минем кызым бай кызы" ди. "Патша кызыннан ким түгел, синдәйләргә тиң түгел" ди. "Әйдә миннән булсын яхшылык" ди. "Йөгерешчемне уссаң, бирсәм бирермен инде" ди. Китәләр йөгерешкә. Аягын тышаулаган егет 60 чакрым җирне 1-2 сикерүдә барып җитә дә, бай йөгерешчесе килеп җиткәнче дип тау өстендә йоклап китә. Байның йөгерешчесе йөгереп мәйданга якынлашып килгәндә, теге һаман йоклап яткан була. Камыр батыр әйтә: "Ай-хай" ди. "Бай малае җиңә бит. Ат әле тегеңәр" ди. 60 чакрым чебеннең сыңар күзен атып алучы кеше атып җибәрә. Йөгерешченең колак яфрагын чеметтереп ала. Йөгерешче уянып китә дә, мәйданга бай йөгерешчесеннән дә алданрак йөгереп килә. Хәзер бай ала итә, була итә, буларны алдап шуен мунчага яба. Әрдәнә утын өйдерә, ут төртә, буларны яндырып үтермәкче була. Булар мунча эчендә пешә башлыйлар.
Камыр Батыр бабайның эшләпәсен туры кидерә, мунча эчендә күз ачмаслык буран кузгала. Алай да пешә башлыйлар болар. Камыр Батыр бабайның эшләпәсен батырыбрак кидертә дә, мунча стенасына 250 боз ката. Икенче көнне бай мунча ишеген ачып җибәрсә, ботын чабып шак ката. Барысы да исән сау. Камыр Батыр әйтә бу байга: "Башымны катырма инде", ди. "Алыштанмы, салыштанмы", ди. "Алыштан да булыр", ди бай, "салыштан да булыр", ди. "Минем сиңа бирә торган кызым юк, кешең җитсә алырсың", ди. Китте алыш, китте салыш, шундый алыштылар, шундый салыштылар, ди. Тигез җирләр түңгәк булды, түңгәк җирләр тигезләнде, ди. Көн сугыштылар, төн сугыштылар, кич сугыштылар, бик озак сугыштылар, ди. Бер борын тишеге белән эрдереп, 5 ташлы тегермән тарттыручы кеше борын тишеген сызгырттырып җибәрә дә, байның 20 кешесе очып китә. Туфрак белән уйнаучы бер яктан сугып җибәрә, 30 кеше күмелә. Икенче яктан сугып җибәрә, 40 кеше күмелә, ди. Камыр Батыр күсәге белән бер селтәнә, әллә нихәтлек кеше кырылып бетә, ди. Бабай түзә алмаган, кызын бирергә булган. Кызны Камыр Батырга биргәннән соң 30 көн уен итеп, 30 көн туен итеп, тумаган ала биянең итен пешереп, бик каты сыйланганнар, ди булар. Туйларында мин дә булдым. Аш суның чиге юк, бәлешләрнең төбе юк, мишкә бал куйганнар, үзләре чүмеч белән чумыралар. Ә миңа сабыгына эләкте.